Бу иске Абдул авылындагы мәдәният йорты, аның ишек алдында Раббани Шәриповка бюст куелган. Сәламәтлеге какшап тору сәбәпле танылган көрәшче үзе аның тантаналы ачылышына килә алмый. Скульптураның авторы Халид Мингалиев әлеге сында легендар спортчының көчен һәм куәтен чагылдыра алган. Безнең милләтебез татар халкы ул көрәшле һәм көрәшче халык. Аның бүтән язмышы көрәштән, тарихы, бүтән традицияләре, аның гореф-гадәтләре дә шул көрәш белән бәйле. Менә бүген дәүләтебез өчен, бүген телебез өчен көрәшәбез, яшәү өчен, җиңү өчен, хәтта бүген бүтән илебез белән, илебез язмышы өчен көрәшәбез. Шуңа күрә менә бүгенге һәйкәл безнең татар көрәшенең легендасы Раббани ага. Ул безнең татарларга һәйкәл дип кабул итәргә кирәк. Татар үзенең теле белән, көрәше белән, үзенең фидакар хезмәте белән дөньяда танылып килә. Шуңа күрә Тукай районында татар көрәше үсешенә үзеннән зур өлеш кертер. Республика горурлыгы спорт ветераны хәзерге вакытта иске Абдул авылында яши. Гомере буе колхозда шофер булып эшләгән. Буш вакытында көрәш белән шөгыльләнә. 87 яшендә дә ул көр рухлы, көчле холыклы. Машинага капчык дип, нитеп, менә тренировкалар шул булды миңа. Колхоз эше бит. Машинада эшләгәч, җөкне тиисең, җөкне бушатасың. Менә тренировка. Раббани Шәриповның спорт өлкәсендәге казанышларын күреп, улы Ришат һәм ике оныгы да көрәш белән шөгыльләнә башлаган. Бабай безне тормышта да и спортта да гадел булырга советовать итте инде. Бездән иттек инде шул спортзалга тартылдык. Все, шулай әкренләп көрәшкә кирип киттек. Без шуны күреп үстек. Шуның примерында без тәрбияләндек. Шуңа ошарга тырыштык. Шундый булырга тырыштык. Раббани абыйның менә шушы сабырлыгы, акыллылыгы, кешегә ягымлылыгы үзенә бер төрле. Аңа кеше ягып тора, аң белән кеше аралашырга тырыша. Тукай районында Раббани Шәрипов кубогына милли көрәш буенча ярышлар инде 12-нче тапкыр уза. Келәмдә танылган спортчының дәвамчылары бил алыша. Горжусь, что у меня ауылдан һәм аның төрле приемнары бар. За шаг, турыдан алып китү, броски через ногу. Һәм мин ул приемнарны үземә аласы килә. Быелгы ярышларда якын тирә районнардан килгән 100дән артык көрәшче бил алышты. Киләчәктә әлеге турнирны республика күләмендә оештырырга телиләр. Тукай районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.